Исәнмесез, Илфир апа? Без игелек үзәге хезмәткәрләре 65 яшьтән өлкәнрәк булган гражданнарга аңлату эшләре алып барырга йөкләнде. Билгеле булганча, бөтен дөньяга таралган коронавирус авыруы өлкән яшьтәге кешеләргә бигрәк тә аяусыз карый. Шуңа күрә сезгә 15 апрельгә хәтлек ихтыяҗ булмаган очракта урамга чыкмаска, кибетләргә һәм җәмәгать урыннарына бармаска тәкъдим ителә. Сезнең якыннарыгыз һәм балаларыгыз бармы сезгә ярдәм итәрлек? Бар, кызым, бар. Әгәр менә алар булган очракта сезгә якыннарыгыз, балаларыгыз, күршеләрегезнең ярдәменә таянырга мөрәҗәгать итәбез инде. Инде куркып беттек инде. Менә бик җиңел генә үтеп китсен инде. Моннан соң да катлауларына күрмәсен. Шуны гына әйтәләм инде. Ярар, кызым, рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, үзегезне саклагыз. Амин, амин. Чыкмаска инде. Менә беренче 2 куясыз. Билгеле булганча, бөтен дөньяга коронавирус авыру куркынышы яный бит инде. Безгә шундый бурыч куелды. 65 яшьтән өлкәнрәк булган гражданнарга аңлату эшләре алып барабыз. 15 апрельгә кадәр карантин игълан ителде. Менә шул вакыт аралыгында җәмәгать урыннарыннан тыелып тору киңәш ителә. Кирәкле булган азык-төлек һәм кирәкле булган даруларга әгәр дә сездә ихтыяҗ туа икән, безнең кайнар линиягә мөрәҗәгать итә аласыз. Аның телефон номеры 30280. Шунда шылтыратканнан соң заявка бирәсез икән кирәкле азык-төлек һәм кирәкле дарулар турында. Сезгә волонтерлар белән берлектә аны өегезгә китереп бирү оештырылачак. Газетләрне алып куйдым, интернетка кертеп куйдым, страницама кайнар линияләрне. Кем белә дөнья хәлен шул инде. Кирәк булганда шылтыратабыз. Әйе, кирәк инде, кирәге чыкмасын инде. Исән сау кирәк. Шул. Инде аңлайбыз, тыңлайбыз. Ярар. Рәхмәт аңлатуыгызга. Балалар генә шул. Күршеләрегезгә, якыннарыгызга да мөрәҗәгать итә аласыз. Азык-төлек һәм кирәкле даруларны кайтарту буенча. Үзегез тыелып торырга тырышыгыз шушы билгеләнгән карантин көннәрендә. Ярар, сәламәтлек сезгә. Шулай булса инде барыбыз да инде исән сауына үтеп китсен инде шул. Рәхмәт. Без 65 яшьтән өлкәнрәк яшьтәге кешеләргә җәмәгать урыннарында йөрмәскә киңәш итәбез. Азык-төлек һәм кирәкле даруларны алдан булдырып куярга, ихтыяҗ булмаган очракта урамга чыкмаска һәм җәмәгать урыннарында йөрмәскә киңәш итәбез. Бездәге кайнар линия эшли, аның телефон номеры 30280. Ихтыяҗ булган очракта ялгызлар һәм өлкәннәр шушы кайнар линиягә мөрәҗәгать итеп, волонтерлар белән берлектә аларның йортларына азык-төлек һәм дарулар китереләчәк.